الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد бүгінгі дәрісіміз ол ауырту турында, ауыртулар турында болар. Біз енді өткен дәрісте айтқан едік, Алла субхана ва тағала қайсы құлын ярата, оланы түрлі бәлә қазалар белән, сынаулар белән сынар дип инде. Шул бәлә казаларның берсе ул авыртулар. Кеше бит инде яшәгәндә гел сәламәт кенә булмый, авырып китә, авыра. Сәламәтлеге какшый. Һәм әйттек инде, менә шушы авыртулар сәбәпле Алла субхана ва тағала безнең гөнаһларыбызны кәфарәт кыла, чистарта, гафу итә, гөнаһларыбыздан арындыра инде. Яки инде иманыбызны сыный, шушы авыртуга риза булып инде Аллаһ Тәгаләдән риза булабызмы, яки инде зарланып Аллаһ Тәгаләнең ачуына дучар булабызмы дип сөйләшкән инде. Бүгенге аласы хәдисләребез шушы авыртуларга карата ислам күзлегеннән инде Пәйгамбәр саллаллаһу шул авыртуларга карата нәрсә дип әйткән, һәм авыртуларга шифалар буламы, Аллаһ Тәгалә шифалар җибәрәме, сәбәп ягыннан инде, һәм безгә даваланырга кирәкме, яки инде Аллаһка тәвәккәл кылып тик кенә торырга кирәкме? Чөнки бит инде күп кешенең сораулары туа, сорау бирәләр. Шулай итеп ишеткән идем, хәзрәт, даваланырга кирәкме икән? Тәвәккәл кыласың да Аллаһ Тәгаләгә, тик йөрисең. Үзеңнән үзе тазарганчага, сәламәтләгәнчегә хәтлек дип инде. Һәм менә шушы кайбер сорауларны шушы хәдисләр белән инде шишеп китербез инде. Беренче хәдис Бухари җыентыгында килә, Абу Хурайра исемле сахабадан риваят кылына. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Ма анзалаллаһу мин даин илля анзала лаху шифаан ди." Алла субхана ва тағала берәр шир, авыру шушы җиргә җибәргән икән ди, аңа шулай ук ди, шифасын да җибәргән, иңдергән ди. Бу дөньяда ди, менә моңа бите авырту керә. Бу дөнья Алла субхана тағала нигә авырту җибәрмәсен, име? Иңдермәсен, шушы дөнья йөзлегенә аның белән бер рәттән аның шифасын да җибәргән. Бу дәлил булып тора, нигә авырту булмасын, аның ниндидер шифасы бар. Әмма ләкин без ул шифаны инде эзләп табарга тиешбез инде. Яки врачлар инде төрле дарулар ясыйлар, фармацевтлар инде шушы дарулар ашамы, яки уколлар ашамы, яки Аллаһ Тәгалә үзе шушы табигатьтә барлыкка китергән үләннәр ашамы, төрле усулларын эзләп табарга тиешбез шушы авыруларга инде. Әмма ләкин бернинди авыру да юк, кайсына аңа каршы инде шифасы булмаган инде. Хәзерге көндә бар кайбер авыртулар, кешеләр әйтә, менә бу авыртуга шифасы юк дип инде, ягъни даваланып булмый. Даваланып була, әмма ләкин гыйлем дәрәҗәсе белән инде кешеләрнең инде тәҗрибәсе белән без әле аңа барып җитмәгәнбез, әгәр дә без аңа шифасын тапмасак инде. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә ничек менә бу хәдистә Пәйгамбәребез әйтте, Аллаһ Тәгалә һәрбер авыртуның ди шифасы да бар ди. Әмма ләкин моны эзләп табырга кирәк. Шуңа күрә дөрес итеп кулланганда сүзләрне әйтергә кирәк. Әлегә инде бу авыруга, бу ширгә, бу сырхауга кешеләр әле давасын, шифасын таба алмаганнар дип инде. Әмма ләкин давасы, шифасы юк дип әйтсәк, без шушы Пәйгамбәребезнең сүзенә каршы килгән булабыз. Шуңа күрә әйткәндә дөрес итеп әйтергә кирәк. Һәм икенче хәдис Муслим җыентыгында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Ликулли даин дауаун." Һәрбер авыруга ди, аның үз давасы бар ди. Фә иза усиба дауау даи бара биизниллаһ ди. Һәм монда шулай ук безнең калбебезне Аллаһ белән бәйләргә өйрәтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Әгәр дә ди берәр даваны ди, дөрес дава белән, берәр авыртуны ди, берәү ширне ди индеме, дөрес итеп давалыйбыз икән ди, үзенең туры килә торган шифасы белән инде. Аллаһ Тәгалә теләсә, Аллаһ инде рөхсәтен бирсә инде, без һичшиксез даваланачакбыз ди инде. Әмма ләкин бу безне өйрәтә нәрсә? Давага, шушы даруга, шушы врачка, шушы уколга, шушы үләннәргә тәвәккәл кылырга кушмый,
Тәвәккәл кылырга куша Аллаһ Тәгаләгә. Әмма ләкин менә бу дарулар, уколлар, үләннәр, анда врачлар бөтенесе дә сәбәп кенә булып тора. Аллаһ Тәгалә рөхсәт итсә генә ди, нәрсә ди, дәваланачаксыз ди. Бу безнең калбыбызны бәйли Аллаһ Субхана ва Тәгалә белән. Дару эчсәк, без дарудан өмет итмибез шифалануны, кемнән? Аллаһ Тәгаләдән. Раббым бер Аллаһ, шушы даруны эчәм, шушы уколны кадатам, шушы үләнне эчәм, шушы табибка барам. Әмма ләкин ахыргы нәтиҗәсе Раббым бер Аллаһ синнән. Син генә давасын бирсәң, шифасын бирсәң, мин дәваланачакмын, төзәләчәкмен, сәламәтләнәчәкмен, тазарачакмын дип, без Аллаһ Тәгаләдән инде сорарга һәм өметләнергә тиешбез. Әмма ләкин сәбәпкә үзенә без тәвәккәл кылырга тиеш түгел. Әмма ләкин инде без сәбәбенә керешергә тиешбез. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейһи икенче хадисендә әйтә, бер бәдәви Пәйгамбәр саллаллаху алейһи килеп сорый. Бу хадис безнең инде Абу Дауд, Ибн Маҗах, Насаи җинтыкларында килә, сахих хадисләрдән бер бәдәви килә дә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи сорый. Я Расулуллаһ ди, нәтәдәва, ягъни Пәйгамбәр саллаллаху алейһи без ди дәваланырга тиешме ди. Кала наам ди, я ибадилла тадау фа инналлаһ лам ядъ да илля вадъа лаху шифаан илля дау вахид. Калу ва ма хуа? Кала харам ди. Әйе ди, Аллаһның куллары ди, дәваланыгыз ди. Ягъни монда Пәйгамбәр саллаллаху безгә әйтә, кулларына әйтә, Аллаһ Тәгаләнең кулларына әйтә инде, дәваланыгыз ди. Ягъни сәбәбен алыгыз ди. Бу хадистан галимнәр чыгардылар, тәвәккәл кылып кына ятырга кирәкми, үзем тазарымын әле, үзе бетәр әле дип, сәбәбенә керешергә кирәк. Ягъни шифасын, дәвасын эзләргә тиешбез. Аллаһ Тәгалә үзе туры китергән инде һәрбер ширгә дәвасын, шифасын без кулланырга тиешбез. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху дәваланыгыз ди. Чөнки ди дөрестлектә ди, хаклыкта ди, Аллаһ Тәгалә ди, нәрсә ди? Шушы һәрбер ширгә, һәрбер авыртуга үзенең ди шифасын да биргән ди. Илля мәгәр бер ширгә генә ул дава бирмәгән ди. Ул ди нәрсә ди? Ул картлык ди. Картлык ди, чөнки кеше нинди генә дару эчмәсен, нинди генә үлән эчмәсен, кая гына бармасын, нинди генә операция ясамасын, ул картаюдан берничек тә имин була алмый. Кеше телиме, теләмиме, бәрбер вакыт үтү белән инде, гомер бару белән ул бәрбер картаячак. Менә бу картлык авыртуыннан гына инде бер шифа юк инде. Әмма ләкин калган бите авыртулардан да инде шифасы бар инде. Һәм икенче хадисендә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи инде Инналлаһ анзала да'a вад-давади ва джа'ала ликулли да'ун дава'a фатадаввау ва ла тадавва бимухаррам ди. Аллаһ Субхана ва Тәгалә инде шул алда әйткән хадисләрдә инде һәрбер авыртуга инде үз шифасын биргән ди. Шуңа күрә инде дәваланырга кирәк. Әмма ди дәваланганда ди мухаррам, харам нәрсәләр белән ди дәваланмагыз ди. Һәм менә бу дәвалануда бер искәрмә булып тора инде. Без Аллаһ Тәгалә тыйган харам нәрсәләр белән инде дәваланырга тиеш түгелбез. Мәсәлән, нәҗис белән, хәмер белән, анда үләксәләр, менә бар бит Аллаһ Тәгалә харам кылган. Безгә кулланырга ярамаган нәрсәләр белән. Мәсәлән, дуңгыз маеннан, дуңгыз итеннән, анда дуңгыз тиресеннән ясалган төрле нәрсәләрне без кулланырга тиеш түгел. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтә, икенче хадистә инде, Бухари җинтыгында килә, Инналлаһ лам ядж'ал шифаукум фима харрама алейкум. Аллаһ Тәгалә сезгә харам кылган нәрсәләрдән ди шифа бирмәде ди. Бу хадис дәлил булып тора, Аллаһ Тәгалә харам кылган нәрсәләрдән сезгә шифа бирмәде ди. Һәм инде галимнәр шуның белән әйтә, ничек инде ди авырыны, ширне шир белән дәвалап булсын ди. Авырыны авыру белән дәвалап булмый бит, шулай бит. Авырыны үзенә каршы булган шифа белән дәваларга кирәк, шулай бит. Авырыны авыру белән дәваласаң, син тагын да начаррак була, тагын да рушайца хуже була, хәлең начараячак. Бу хадис шуңа дәлил булып тора, дәвалаганда без алырга тиешбез сәбәпләрне хәлал юл белән генә, Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән юл белән инде.
Шуңа күрә менә даруларны кулланганда да белешергә, карарга кирәк. Аның теге составында дигәндә харам матдәләр булырга тиеш түгел. Анда дуңгыз матдәләре бар бит, шундый дарулар дуңгызның анда майыннан алгандар, дуңгызның итеннән, мәсәлән, яки бер үләксәдән алалар, яки хәмердән, шул нәрсәләрдән инде һәм бу Ханафи мазхабында да тыелган, харам булып тора, менә шундый нәҗес, шундый харам нәрсәләрдән инде дару кулланырга инде. Шуңа күрә менә безгә бик каты игътибарлы булырга кирәк, даваны алганда да менә шушы Аллаһта хәләл юл рөхсәт иткән шифаларны гына, даруларны гына кулланырга инде. Менә бу бите сөйләгән хәдисләр безгә дәлил булып тора, нәрсә? Төшенкелеккә бирелмәскә, авыртабыз икән, моның инде Аллаһ Тәгалә үз шифасын да биргән. Безгә инде шифаны эзләргә генә кирәк инде. Я без моны тәҗрибәле табибларга шалтыратып белешәбез инде, яки өйрәнәбез төрле үләннәр белән безнең авыртуга каршы инде, яки шушы авырудан терелгән, тазарган кешеләрдән инде сорашабыз, син ничек дәваландың? Миңа да әйтеп кит әле, нинди үләннәр эчтең дип инде. Шулай итеп без сәбәбен керешергә тиешбез инде. Һәм шулай дәлил булып торды бу. Шундый кешеләргә кемнәр әйтә, дәваланырга кирәкми, үзе бетәчәк дип көтеп ятырга кирәк, Аллаһ Тәгаләне әҗер савабын өмет итәргә кирәк дип. Һичшиксез авыртканда без Аллаһ Тәгалә әҗер савап бирә, чөнки сыналабыз. Гөнаһыбызны кичерә, әҗер савап бирә Аллаһ Тәгалә. Әмма ләкин хәлебез тагын нашарайып китмәсен өчен без дәваланырга тиешбез, чөнки Пәйгамбәр нәрсә ди? Дәваланыгыз ди. Дәваланыгыз ди, безгә Аллаһ Пәйгамбәребез киңәш итеп әйтә, шуңа күрә без сәбәбенә керешергә тиешбез инде. Бу өметне уята торган хәдисләр булды, һәм шулай ук инде белдек шушы хәдисләрдән бары тик хәләл матдәләр белән генә, хәләл дарулар белән генә үзебезне дәваларга тиешбез инде. Һәм Аллаһ Субхана бөтенебезгә дә сәламәтлек бирсен, авыртканнарыбызга инде дөрес шифасын табып дәваланырга язсын инде. Һәм авырткан вакытта да Аллаһ Субхана Тәгалә гөнаһларыбызны кичереп, безгә шушы авырткан вакытта әҗер савапларыбызны язсын инде, һәм сабырлыклар бирсен инде. Субханакаллаһ бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.